балалардан усал болмасқа һәм күбрәк елмайырға. Кіші күрмәгәндә генә мин биргә яратам. Хатын кыз өчен иң яхшы комплимент әлбәттә сез бүген шундый матур дип әйтү, ә инде сез акыллы дип әйтсә, ансы инде высший пилотаж. Еженедельник, помада, iPhone. Бриллиантлар һәм жылы сүз комплимент әлбәттә. Помада, карандаш, күз өчен һәм тональный крем. Конфетлар, шоколадлар, пирожныйлар. Тамашачы, ут, тавыш. Музыкальный педагог. Туксан бишенче ел. 400 сум. Музыкаль педагог булып эшләгәндә. Гаилә, җылылык, мәхәббәт. Иң әйбәт нәрсә гаилә инде ул, минем өчен. Ирем инде әлбәттә, тәшен, Разик. Әлбәттә сәхнәдер дип уйлыйм. Һәм балаларым, гаиләм. Хыянат бөтен җирдә булырга мөмкин, гаиләдә генә түгел, гомумән дуслар арасында да. Начарай бер инде, әлбәттә. Минем өчен матур ир-ат Алексей Чумаков. Бөтен яктан. Итальян телен, инглиз телен. Uno momento amore, obbligo morale. Viene l'autunno dalla montagna e dell'odore di castanna. Viene l'inverno ghiacciai e nel suo sacco non ha che guai. La primavera è una giovinetta con in bocca la prima violetta. Poi viene l'estate nel giro eterno, ma per i poveri è sempre l'inverno. Bu indi bizning yil fasllari. Tanışasım kile akıllı, bilimli kişiler bilen, alар arasında mesela Güzel Яхина. Тау булу хатын кыз өчен. Мискинләнү һәм гел мыңгырдап йөрү. Кышкырам. Каты итеп. Начар гадәтләремнең берсе. Алар күп. Бөтен кешедә һәм үземдә ниндидер идеаллык эзләү. Казан ул горурлык, ул безнең горурлыгыбыз һәм минем горурлыгым. Яшәргә һәм сөенергә. Хыялым телевидение һәм күп телләр белү. Көмеш сулар ага, кышлары сайрый, шул
çaklarda bigrek, şulu çaklarda bigrek, yaman su.